Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина, олға тоба койбір темалар турында. Чолда тәулік дәвамында коронавирус белән ауруның 12 очрагы теркәлде. Үзизоляция тамамлангач, статистикада нинди үзгәрешләр? Маршрутларда җәмәгать транспорты саны артты. Пассажирлар автобус һәм трамвайларда еш йөриме? Ярдәм янәшәм. Чолда мохтаҗларга азык-төлек җыемларын тарату дәвам итә. Соңгы тәүлектә Чолда COVID-19 белән авыруның 12 яңа очрагы теркәлде. Татарстанда 88. Шуларның берсе генә читтән кертелгән, калганнары авырлар белән элемтәдә торган. 20 кеше хастаханәгә салынган, авыруның җиңел яки симптомсыз формалары булган, 68 кеше өйдә дәвалана. Шулай итеп, 19 майга COVID-19 белән авыру очракларының гомуми саны Чолда 330, Татарстанда 2400. Бу вакыт эчендә республикада 1301 кеше терелгән. Шуларның 106-сы узган тәүлектә. Үзизоляция режимы тәмам, демәк эшкә йөрүчеләр һәм җәмәгать транспортыннан файдаланучылар саны артты. Апрель айында җәмәгать транспортында пассажирлар агымы гадәтидән 30-40% кына тәшкил итте. Шуңа күрә линиядагы транспорт санын да киметү турында карар кабул ителде. Әмма бүген шәһәр предприятиеләрендә эш яңадан башланып киткәннән соң пассажирлар агымы 70%-ны тәшкил итә. Шуңа бәйле рәвештә җәмәгать транспорты саны артты, әмма барлык маршрутларда әле эшен башламаган. Хәбәрчебез теманы дәвам итә. Электротранспорт предприятиесе пассажирлар агымы кискен кимү сәбәпле үзизоляция режимының беренче көненнән үк линиядәге трамвайлар санын 50%-ка киметте. Бүген җәмәгать транспортына ихтыяҗ янә артты. Безнең Кайнар элемтәгә 12нче маршрутка мохтаҗ шәһәрдәшләребез мөрәҗәгать итте. Алар линиядә бөтенләй юк. Чалуларның сүзләренә караганда, хәзер аларга күчеп утырып йөрергә туры килә. Электротранспорт предприятиесендә безгә әлеге маршрутта пассажирлар агымы түбән булуын һәм әлегә аны җибәрү мөмкинлеге юк икәнен аңлаттылар. Ләкин моның буенча эш бара. Башка берничә маршрут тулысынча йөри. У нас выпуск составлял в начале 46, потом мы начали поднимать 52, потом 56. Теперь с 18 мая на линии города выходит 65 единиц трамваев. Полностью закрыли городские маршруты, это 6, 8, 9, 10. То есть они уже, согласно утвержденного расписания, выполняют работу. Пассажирлар йөртүне 300 автобус башкара. Шәһәрләр транспорт җитмәвен сизмәдек ди. Пока не замечал. То есть на остановке долго не приходится стоять. Народу меньше стало ездить на автобусах, и автобусов, наверное, меньше. А так вот приходишь на остановку, все время есть автобусы. Нет такого, что приходится ждать долго? Нет. Может быть, вечером я не ездил, может быть, вечером, а так нет. Үзизоляция режимы тәмамланганнан соң пассажирлар агымы артмады ди шоферлар. Алар моны пандемия дәвам иткән чорда күпләрнең җәмәгать транспортында йөрүдән куркуы белән аңлата. Уменьшился, конечно, да, очень даже сильно. Пассажирлар агымы түбән булу сәбәпле шәһәрне күбрәк сыйдырышлы автобуслар белән тәэмин итү мәсьәләсе дә кичектерелә. Чолы мэре Ноэль Мәхдиев билгеләп үткәнчә, үзизоляцияләү режимына кадәр шәһәр транспорты 70 меңнән артык пассажир йөрткән, хәзер нибары 20 мең. Выручка в 2 раза меньше. Окупаемость проекта была 4-5 лет. Сегодня окупаемость проекта никакая. Поэтому сегодня, в такое время, пока ни один банк, ни один инвестор за реализацию этого проекта не берется. Транспорт йөреше кайчан элекке дәрәҗәгә кайтыр, әлегә билгесез. Транспорт компанияләре аңлатуынча, барысы да турыдан-туры пассажирлар санына бәйле. Эльвина Андрова, Валерия Новожилова, Фәнис Ихсанов, яңалыклар. Бигеш Россияның көн яғына рейсларны яңарта. Чоллы халқы җәен Симферопольга оча алачак. Очышлары дүшәмбе, чәршәмбе, җомга һәм якшәмбе көннәрендә башкарылачак. Эрегрәк Бигештә Мәскәү белән һава юллары һәм Сургутка яңа юнәлеш ачылды. Шәһәрдәшләргә гуманитар ярдәм күрсәтүне дәвам итәләр. Ярдәм янәшәдә республика хәрәкәте кысаларында Чоллының 6165 гаиләсе азык-төлек җыелмалары алган иде. Бүген 41нче мәктәптә күп балалы гаиләләргә тагын 180 җыелма бирелде. Теманы хәбәрчебез дәвам итә. Храмовлар күп балалы гаилә, аларның 3 балалары бар. Чулпан Храмова сүзләренчә, гуманитар ярдәмгә алар бик шат, чөнки бу катаулы вакытта аларның гаиләләрендә ире генә эшли. Гаиләләр өчен бик әйбәт ярдәм. Бу шир вакытында күп кеше, күп әти-әниләр өйдә утырганга күрә бик әйбәт ярдәм инде.
Азык-түлек тагын 4 тапкыр биреләчәк, айына 2 җыелма туры килә. Азык-түлек составы үзгәреп торачак. Беренче 2 җыелмада ярмалар, токмачлар, куертылган сөт, чәй, үсемлек мае, тушенка, шикәр комы, он һәм чәйгә тәмтумнар булса, өченче җыелмага җиләк-җимеш тә өстәләчәк. Бер тартманың авырлыгы 12 килограммга кадәр җитә. Добрая традиция, которая уже становится теперь, это уже второй раз. Алла берса, мы дождемся и третий, и четвертый раз. Спасибо. Гуманитар ярдәм 6 категория гражданнарга күрсәтелә. Пандемиядан зыян кергән эшкуарлар һәм үз мәшгульләр балаларына, керемнәре яшәү минимумнан түбән булган 65 яшьтән өлкәнрәк пенсионерларга, социаль куркыныч хәлдә булган аз керемле гаиләләргә, шулай ук ата-аналарының берсе алимент түләмәгән балаларга. Исегезгә төшерәбез, Татарстан Республикасының барлык шәһәрләренә һәм районнарына ярдәм итү президент Рөстәм Миңнеханов исеменнән оештырылган иде. Ярдәм янәшәдә республика хәрәкәте кысаларында туклану җыелмалары 55 мең татарстанлыга биреләчәк. Лилия Гатина, Ленар Султанов, яңалыклар. 19 майдан Татарстанда күлиятләр укуларын өлешчә яңартырга мөмкин. Республиканың Мәгариф һәм фән министрлыгы тиешле буйрык бастырды. Хәзер һөнәри белем бирү оешмалары Татарстан Республикасы Мәгариф һәм фән министрлыгы белән килешеп, һөнәри белем бирү программаларының аерым структура өлешләре өчен укыту процессын яңадан башлап җибәрү турында карар кабул ителәчәк. Шул ук вакытта конкрет мәгариф учреждениесендә эпидемиологик хәлне исәпкә алу планлаштырыла. Урта һөнәри белем бирү системасы өчен уку елын тәмамлау вакыты үзгәрешсез кала 30 июнь. Кабул итү кампаниясе элеккеге кебек үк 1 июньдә башлана. Машина йөртү таныклыгын алу өчен ЮХИДИдә имтиханнар кабул итү яңартылды. Машина йөртүгә укучылар янәдән теоретик һәм практик имтиханнар бирә алачак. Ул һәр атнаның чәршәмбесендә график нигезендә үткәрелә. Машина йөртү хокукыннан мәхрүм ителгән затлардан да имтиханнар кабул итү яңартылды. Моның өчен 37 95 42 телефоны буенча шалтыратырга мөмкин. Прием экзаменов осуществляется только при наличии средств индивидуальной защиты, маски и перчатки. Прием экзаменов по вождению принимается по графику. При приеме экзаменов по вождению в учебном транспортсредстве находится только один кандидат – водители. При приеме теоретического экзамена кандидаты-водители допускаются и рассаживаются в экзаменационный класс только с соблюдением социальной дистанции. Шола оперативниклары судья белән гадәттән тыш хәлләр министрлыгы хезмәткәрләрен тоткарлаган. Аларның автомобилендә наркотиклар белән 80 пакет табылган. Полицейскийларга биредә наркотикларның зур партиясе сатуга әзерләнүләре билгеле була. Бирдә сатучы белән сатып алучыларны бер үк вакытта тотарга планлаштырганнар. Соңгылары булып 2 ир-ат тора. Тоткарлаган вакытта алардан документларын сораганнар. Берсе гадәттән тыш хәлләр министрлыгы хезмәткәре таныклыгын, икенчесе җәмәгать судьясы таныклыгын күрсәткән. Хәзер эшне тикшерү белән Татарстанның тикшерү комитеты шөгыльләнә. Киләсе мәгълүмат ураза тотучылар игътибарына 20 май көне сәгать 1 сәгать 9 минутта тәмам булырга тиеш, авыз ачу 19 сәгать 45 минутта башлана. Ураза вакытында тыелган гамәлләр бар. Буларга файдасыз, әдәпсез сүзләр сөйләү, мунчага кирип узак утыру, суга чумып кыюну, сагыз чәйнәү, үбешү, авыз ачмыйча 2 көн рәттән ураза тоту, ни дә булса берәр гынах эш кылу, авыру көчәйгәнен белә торып ураза тоту керә. Уразаны борчак кадәр генә булса да ризык юду, бер тамчы булса да су ичү, дару ичү, укол кадату, якынлык кылу буза. Тоткан уразаларыбыз кабул булсын. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина сезнең белән сау булашам, исән имин булыгыз. Ветеринарная клиника «Второй шанс». Мы открылись по адресу: проспект Московский, 130Б, 5326. Телефон для справок 36 86 43. В честь открытия скидки. Лечение простатита и аденомы. Прием ведет врач высшей категории, кандидат медицинских наук. Урологический центр «Урамед». Звоните 49 22 10.